Анна Попова, сен сәлем, искиткіш шибәр қыз субханалла машалла күз тимәсен. Һәм инде сен юрист, өзің шундый матур шигырьләр язасың. Бу ничексең, парадокс бит инде бу. Ничек шулай тәңгәл китерә аласың сен? Юрист бит ул бөтенләй бүтән төрле теге. Баш белән эшли, шагыйрә инде ул бөтенләй бүтән төрле хис белән. Ничек шулай эшлисең син, Парадокс түгел. Ул бер дә парадокс түгел. Юкмы? Юрист бит инде шундый корырак профессия. Аны теге күңелгә рәхәт булып китсен өчен бәлки менә шундый хобби уйлап тапканмындыр үзем. Сен үзең уйлап таптыңмы? Әйе, сөйләп китәрмен әңгәмәдә нәрсәгә уйлап таптым мин моны. Бу ни синең балачак хыялың ними? Или әтиәнең әйттеме? Юрист буласың, артист булмыйсың, Камал театрында уйнамыйсың дип. Анна. Артист булуымны бердә хупламадылар. Әмма дә ләкин минем врач буласы килгән инде бөтенләй врач. Врач? Менә бит Разумбаум бар, шулай бит. Ул врач иде, җыр белән шөгыльләнә. Хәзер җырны сайлады. Син бара тора шагыйрә булып китмәссең микән, Шагыйрә. Әле хәзергә мен үземне шагыйрә дип әйтә алмыйм. Җыр текстлары авторы дип кенә әйтә алам. Шагыйрь булыр өчен ул бит әни күпме дәрәҗәсендә минемчә белем, филология белеме булырга тиеш, Аннары инде китаплар бастырырга кирәк, кружокларга йөрергә кирәк, тегендәй, мондый обществоларда булырга кирәк. Мин тыйнак кына әле юриспруденция белән бер рәттә, тыйнак кына әкрен генә үземнең текстларымны язып утырам, бәлки аннары китаплары да чыгыр, карабыз. Әтиәнең кем иде синең, сер булмаса әгәр, Анна? Профессия буенча? Әйе. Әнием минем укытучы. Әтием инде юл төзелеш эшләре белән шөгыльләнә. Бездә бернинди андай юристлар да юк, бөтенләй иҗат кешеләре дә юк дип әйтерлек. Юрист буенча кайсы өлкәдә син менә, әгәр дә оешмада эшлисеңме, ничегрәк синең? Оешмада да эшләп алдым. Хәзер үз-үземә эшлим, шәхсән практика барам.